Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qiyomat darslari davom etamiz. Alhamdulillah, yo'l etdik. Dunyolarni qildik ko'p etib. Shunga ko'ra Alloh taolo biz yashagan yerlikni hikmati bilan shulay qilgan, vaqt o'zgara, kun o'zgara, qishqa taба tunlar uzunaya, kunlar qisqara. Odatda bitinde kishqarin g'ilm olу jеңілрәк, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кемгәдер тахаҗҗудлар уку өчен, төннәр буе дуалар кылу өчен һәм кичләрен китаплар укыр өчен Аллаһ безгә алхамдулилла кызларны, кышларны бирә. Шуңа күрә ниятләргә кирәк. Тагын киләсе җәйләр җиткәнче, язлар җиткәнче, дөнья куа торган фитнәле вакытлар җиткәнче күбрәк гыйлем алып калырга, күбрәк Аллаһка якынайып калырга, һәр фасылның аның үзенең бер хикмәте, үзенең бер нигъмәте бар, файдалана белгән кешегә. Без инде бер ел кыямәт дәресләрен алып бардык. 20-дән артык дәрес. Әгәр инде ялгышмасам, бу 25-нче дәрес була инде. Кемнәр узган елны йөрде, аны инде бар карап баргансыздыр. Кемнәр йөрмәде, кирәк кешеләр инде алар бөтенесе дә интернетта бар. Интернетта баралар. 24 дәрестә бар. Шуңа күрә бүген инде безнең алдагы дәрес без моңа кадәр кыямәт дәресе дип аталса дагы, ул бит инде һәр кемнең кыямәте үлгәч җитә, шулай бит. Шуңа күрә кемдер әйтә, дөнья качан бетә улды, кыямәт качан җитә ди, үлем фәрештәсе килеп җаныңны алган икән, синең кыямәтең җитте бит инде, шулай бит. Сиңа анда барыбер. Ул ничәнче елны җитә, күп зак торгач җитәме ул, хәзер җитәме, сиңа барыбер. Синең үлем фәрештә килде, син алып китте. Гомумән, без әле алай дисәм, хадис өйрәндек, кемгә анда рәхәт хәзер. Ул дуга кыла, тизрәк дөнья бетсен дип. Балаларым яшәп калсыннар инде. Тизегән анда аныгым итизеп маташа иде, тизеп битерсен инде. Беркем дә алай уйламый. Чөнки анда башка кайгы. Шуңа күрә кем бүген кабердә нигъмәттә, ул инде дуга кылып ята, тизрәк дөнья бетсә иде, чөнки белә җәннәттә тагын да зур нәрсә? Нигъмәтләр көтә. Кем бүген газапта, ул инде дуга кыла, Раббым кыямәт җитмәсә иде дип. Ни өчен? Чөнки ул белә. Кыямәттән соң хәлләр тагын да мөшкилрәк, тагын да авыррак булачак. Һәм без сезнең белән өйрәнә башладык инде үлем фәрештәсеннән. Ягъни үлемнән. Кеше менә бу дөньядан ничек китә, шуннан башладык. Үлемнең төрләре бар. Яхшы үлем булса да, яхшы дип атала торганы бар. Хуснул хатима дип әйтелә инде ул. Яман үлем бар дип әйттек. Аннары соң ничек итеп үлем фәрештәсе килә, ничек итеп ул җанны ала, кешесенә карап, шулай бит инде. Фамилияңа түгел. Синең иманыңа, тақвалыгыңа, изгелегеңә карап, кемнеңдер җанын җиңел ала, кемнеңдер җанын бик каты авырттырып ала, һәм аннары соң бер мизгелдә тотмыйча җанны икенче фәрештәләр алып төрәләр дидек, шулай бит инде. Кәфенниләр дидек. Җан кәфенлегенә, тәннең дә кәфенлеге бар бит инде. Һәм алып китәләр инде, регистрациягә кертергә инде дидек, шулай бит. Кемнедер күкләргә алып менәләр, үткәрәләр фәрештәләр, кемнедер үткәрмиләр һәм аны аска кире төшереп җибәрәләр дидек. Һәм шуннан соң инде җан кире нишли дидек? Кешенең тәненә кайта дидек, шулай бит. Җан кешенең тәненә кайта. Ләкин ул без яшәгән яссылыкта түгел, без яшәгән параллельдә түгел. Чөнки кешене кабергә салып, мәсәлән, бер айдан казып алсаң, ул бит монда исән чәй эчеп утырмый, шулай бит. Ул безнең өчен аның тәне әкрен генә чыри, шунда юкка чыга. Әмма ләкин хадис килә, дәлилләр бар, кешенең җаны кире кайта һәм аңа инде сорау алу фәрештәләре килә. Хәтта 40 адым дидек, бер аянда, бер атнада түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте,
мәрхүмне мәйтне соңгы юлга озатырга килгәч туганнары, ул аларның аяк тавышларын тыңлый дидек. Һәм нишли 40 адым киткәннән соң аңа сорау алу фәрештәләре килә һәм тотыналар сорау бирергә. Менә шунда инде кемгәдер башлана нигъмәт, кемгәдер башлана газап. Шуңа күрә бүгенге көнгә кадәр үлгән, бу дөньядан киткән безнең бөтен әбиләр, бабайлар, бөтен туганнарыбыз, алар хәзер җәннәттә дә түгел, җәһәннәмдә дә түгел. Чөнки җәннәткә, җәһәннәмгә керәләр кайчан? Кыямәт көне җитеп, дөньялар бөтен нәрсә җимерелеп бетеп, бөтен кешеләр каберләрдән чыгып, Аллаһ каршына килеп басып, мизанга, үлчәүгә яхшылыклар, изгелекләр, явызлыклар куелып, Аллаһның рәхмәте белән кемдер ижмахка керәчәк инде, мәңгелеккә, кемдер китәчәк җәһәннәмгә, кемдер мәңгелеккә, кемдер вакытлыча гөнаһлары өчен янганча, аннан Аллаһ җәннәткә күчерә диде. Шуңа күрә бүгенге көнгә кадәр үлгәндә һәм дөнья беткәнче үләчәк бөтен кешеләр, алар хәзер җәннәт бакчаларында түгел, алар хәзер кайда дидек? Барзахи тормышта дидек. Менә шушы кабер тормышында, ләкин без бу тормышка иман китерсәк тә, хәзер каберне ачып карасак, ул тормышны күрәбез дигән нәрсә юк. Хәтта урысча әйтәм инде, Аллаһ Тәгалә исключениялар ясаган. Тарихта күп кенә очраклар бар, чыннан да кеше каберне ачкач яки ут күргән, яки йылан күргән, яки нәрсә, андый нәрсәләр ул сахабалар тормышында, табигыйннар тормышында бар алары. Аны инде язалар галимнәр. Мәсәлән, Әхвалул Кубур дигән китап бар, кабер хәлләре дигән, авырлыклары дигән, шуңа күрә аларда бөтенесен дә язалар. Аннан соң инде без киттек, кабердә нинди нигъмәтләр бар, кабердә нинди газаплар бар, кабердә ни өчен нигъмәт бирәләр һәм ни өчен газапка тарталар, аерым гөнаһлар бар дидек, хәтта кабер газабы аларга ирешә дидек. Шулай бит, әкрен генә шулай киттек, кыямәткә таба, дөнья ничек бетә, дөнья бетер алдыннан нинди галәмәтләр була, шуларны карадык, зур галәмәтләр, кече галәмәтләр, кешеләрнең булганы һәм кабатланмый торганы була дидек. Булган, була һәм кабатланып тора торган, әлегә булмаганнары бар дип, кыскача гына инде ул. Чөнки аңа 1 ел җитми әлбәттә. Менә шулай итеп без сезнең белән килеп җиттек кыямәткә. Һәм иң соңгы дәрестә без кыямәт көненең исемнәренә тукталдык. Һәм аның исеме бер генә түгел дидек. Ни өчен бер генә түгел? Чөнки ниндидер вакыйга ул зуррак булган сайын һәм аның булуының әһәмияте күбрәк булган сайын, аның исемнәре дә күбрәк. Гарәпләрдә, гарәп телендә шундый бар кагыйдә, бер әйбер никадәр зуррак, әһәмиятлерәк булса, ул әйберне сыйфатлау өчен күбрәк сүзләр кулланыла. Шуңа күрә гарәп теле ул бик бай тел. Мәсәлән, гарәп телендә әйтәләр галимнәр, гарәпләрнең тормышында кылыч ул бик шундый еш кулланылган һәм ул инде тормышның бер өлеше булган. Шуңа күрә кылыч сүзенең, кылычка 500ләп сүз бар гарәп телендә. Менә бүген безнең татар телебез шул кадәр аяныч хәлдә. Ни өчен бүген дип әйтәм, чөнки ул элек алай булмаган инде ул. Әлбәттә, бүген без хәтта синонимнар таба алмыйбыз. Телебезне байыту өчен без таба алмыйбыз. Сүзлекләрдән дә таба алмыйбыз без аны. Шулай бит инде бик факир хәлдә. Менә уйлап карагыз, гарәп телендә бер кылыч сүзенә генә 500ләп сүз кулланганнар. Шушы кылыч. Шуңа күрә кыямәтнең дә исемнәре бер генә түгел. Без сезнең белән 25 булды микән? 25 ме? 21, 22 исеменә тукталганбыз. 22 исем, алар бөтенесе дә Коръәндә бар. Коръәндә бар, кыямәт көне, яумул кыяма, яумул ахир, ахир көн, ахират көне, яумул фасл, бүлә торган көн, фасл, ел фасыллары, бүлә елны. Шуңа күрә бүлә кешене айыра торган көн, яумут танат, бер-берсенә эндәшә торган көн, яумул азифа, яумут тагабун, яумул хаққа, әл-вақиға, һичшиксез була торган. Менә шундый исемнәрне без тукталдык һәм аларга аятлар китердек. Менә бу бераз гына инде тиз генә без сезнең белән 244 битне хәзер искә төшереп киттек инде. Безнең тагын калды, шулай бер 250 бит кенә калды инде тагын. Бу кыямәт көне генә, әле без җәннәткә кермибез.
Әле җырак, әле җәһәннәмнәргә җырак, менә тагын бер шулай йөреп чыксак инде. Шуңа әйтәм, бу кыскартып кына, анда 20 дәрестә нәрсә өйрәнәсең. Шуңа күрә кыямәтнең исемнәре булды, һәм әйттек, күп булуы исемнәре бу кыямәтнең чыннан да зур вакыйга буласы икәнен дәлил булып тора. Хәзер киттек инде. Иң беренче бөтен тереклекнең бүгенге тема бөтен тереклекнең һәлак булуы. Бөтен тереклекнең һәлак булуы. Әлбәттә, без бит инде сезнең белән яшибез гаҗәеп бер дөньяда. Шулай бит? Әлхәмдүлилләh, монда инде күз алдына китереп бетерә алмаслык, башыбызга да сыйдырып бетерә алмаслык әллә нинди җанияләре яши. Шулай бит? Бу бит кешеләр генә түгел. Без белмибез, күпме кеше яши. Шушы төрле анда Африка илләре, ниләр бар бит инде. Без әйтәбез 7 миллиардтан артык кеше дип инде. Аны Аллаһ белә инде. Шулай бит, күпме кешеләр яши, күпме кешеләргә хезмәт итүче күпме хайваннар яши. Без белгән әле сыеры, сарыгы, аты, шулай бит инде, эте, псие. Без күпме кошлар яши. Нинди генә кошлар юк. Шулай бит, һәм алар ничәү? Күпме балык диңгезләрдә, океаннарда күпме җаниясе, ягъни балыклар, ниләр, нәрсә генә юк. Шулай бит, аның без аны ничәү икәнен түгел, ниндиләр икәнен дә белеп бетерә алмыйбыз. Шулай бит, фән һаман әле өйрәнә ул әйберләрне. Әгәр дә инде кирип китсәк, бөҗәкләргә чыга алмыйбыз ул дөньядан. Алар да җаниясе, һәрберсе җаниясе. Шулай бит инде. Күз күрми торган күпме нәрсәләр бар. Бактериялар дип әйтик, микроблар дип әйтик. Менә шуңа күрә кайберләрен без беләбез. Кайберләрен без өйрәнәбез. Әле без белмәгән күпме әйберләр бар бит әле. Әле без белеп бетердекме бөтен әйберне? Юк. Әле без белмәгән, әллә нинди бәлки җанияләре бардыр. Әле бит без күрмәгән фәрештәләр бар. Без күрмәгән җиннәр дөньясы бар. Ул бит фән бит җиннәрне белми. Шулай бит, фән өйрәнми. Ул яңа хайванны тапса, ул әйтә. Әмма ләкин менә без яңа аппарат таптык, ул җиннәрне күрсәтә. Бит җиннәр алар нәкъ кешеләр кебек. Аларның ирләре бар, хатыннары бар, алар өйләнешәләр, аерылышалар, балалар тудыралар, төрле диннәрдә, төрле җирләрдә. Менә шуңа күрә алар бик күп. Аларның башка да сыймаслык ул. Безнең хыялыбызга да кирип калмый. Ләкин без шуны әйтергә тиешбез, җир өстенә килгән һәрбер җаниясенең әҗәле бар. Әҗәле бар. Димәк, көннәрдән бер көнне ул тереклек итүдән туктаячак. Ул үләчәк. Нинди генә кеше, хайван, бөҗәк, нәрсә генә булмасын. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә берничә җирдә турыдан-туры әйтә. Нәрсә дип? Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Ар-Рахман сүрәсенең 26-нчы аятында әйтә: "Куллу ман алейха фан." Җир өстендә булган бөтенесе дә нәрсә? Үләчәк ди. Вакытлыча фан. Фан дигән сүз фани. Бу дөнья фани диләр. Шулаймы? Ахират бакый диләр. Бакый димәк калачак, фани китәчәк. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Все, что на земле, иссякнет. Куллу ман алейха фан. Берсе дә калмый. Бер кемдә монда мәңге калмый. Бер нәрсәдә монда мәңге калмый. Бөтенесе китә. Бу Ар-Рахман 26. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Касас сүрәсенең 88-нче аятында нәрсә ди? Куллу шайин халикун илля ваҗха. Җир өстендә булган һәрберсе һәлак булачак, мәгәр бер Аллаһ калачак. Бер Аллаһ, ягъни Аллаһ Тәгалә генә мәңге, башка бер затта мәңге түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Куллу шайин халик. Нәрсә генә булмасын, ул һәлак була ди. Ул бетә, ул китә ди. Шуңа күрә кемнәрдер кыямәткә кадәр китә инде. Үлем фәрештәсе ничек килә, ничек ала, аларны бөтенесен өйрәндек. Шулай бит. Кемнәрдер бетәчәк дөнья бетү белән бергә. Ничек итеп дөнья бетә? Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире көннәрдән бер көнне дөньяның да әҗәле җитәчәк. Шулай бит инде. Шулай дип әйтсәк була бит инде. Һәм бу ничек була? Аллаһ Тәгаләнең махсус мәхлугы бар, фәрештәсе. Аның задачасы, аның вазифасы нәрсә? Вакыт җиткәч сурга өрү. Сур ул инде мөгез дип әйтәбезме аны, быргы дип әйтәбезме? Рок була инде русча. Ул шушы сурга вакыт җиткәч өрүгә тиеш. Аллаһтан әмер килгәч, ул аны өрүгә тиеш.
Шушы фәрештә сурга өргәннән соң, җирдә, күктә булган бөтен нәрсә яшәүдән туктый. Бөтен нәрсә яшәүдән туктаячак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Әз-Зумара Төркемнәр сүрәсенең 68-нче аятында әйтә: "Ва нуфиха фис-сур". Менә ди, сурга өрелер ди. И вот подуют в рог ди, сурга өрелер ди. Фа са'iqa. Һәм шул вакыт ты хуштан языр ди. Бетте, хуштан язды, егылды. Фа са'iqa ман фис-самавати ва ман фил-ард. Һәм хуштан языр шул вакытты бөтен күктә булган һәм җирдә булган нәрсәләрде илля манша Аллаһ, ләкин Аллаһ теләгән затлар гына хуштан язмый калырлар ди. Алар кемнәр? Иншалла алдагы дәресләрдә аңа тукталырбыз. Шуңа күрә менә бу аят дәлилләп тора нәрсәгә? Сурга өреләчәк, боргыга өреләчәк, боргыга өрелгәннән соң җирдә, күктә булган бөтенесе егылып бетәчәк. Егылып бетәчәк һәм нишли бөтен тереклек туктаячак. Тереклек туктаячак. Һәм менә бу тавыш ул әлбәттә ниндидер колакка ятышлы, тыңларга рәхәт, ниндидер көйдә башка нәрсәдә булмый. Ул бик каты, бик куркыныч тавыш булачак. Гадәттә инде ниндидер көйгә генә кеше егылмый, шулай бит инде. Шуңа күрә каты куркыныч тавыш килеп, шушы тавышка егылачаклар. Һәм менә бу инде хәзер без кирип киттек нәрсәгә? Процесс башланды. Дөнья бетә башлады хәзер. Нәрсәдән башланды? Сурга өрелде. Һәм менә шуннан соң дөнья бетү шул кадәр тиз булачак, кеше бер нәрсә дә эшләргә өлгермәячәк. Мәсәлән, кемдер уйлый икән, каядыр дөнья бетә башлады, мәсәлән, Голливуд күрсәтә бит инде. Каядыр Нью-Йорк, гадәттә Нью-Йорк җимерләйн безнең, чөнки Голливуд бит инде, Америка, Лас-Вегаслар җимерлә башлый, шулай бит инде. Каядыр хәбәр килде, телевизордан күрсәтәләр, башын тоталар, дөнья бетә башлады, каядыр качабыз хәр, каядыр чабабыз. Беләбез инде, Нухның малае да каядыр качмакчы булган иде, тау башына менеп. Шулай бит? Менә алмады. Ягъни батты барыбер. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, күктәге сулар белән җирдәге сулар кушылды ди. Кушылды ди, шуңа күрә Нухның көймәсе генә һаманда булганнар гына исән калды. Шуңа күрә монда да ул шул кадәр тиз булачак, анда кеше бер нәрсәгә дә өлгермәячәк. Кара, мин бүген хатынга шалтыратмаган бит. Яки минем анда кызлар юлда иде, кая микән алар, кайтып җиттеләр микән? Юк, бер нәрсә булмый. Шуңа күрә Ясин сүрәсендә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? 49-50 аятлар. Нәрсә ди? Ман янзуруна илля сайхатан вахида. Аларга ди бер тавыштан башканы көтәргә кирәкми ди. Бер генә тавыш ди. Һәм шушы тавыш килгәч тә нәрсә? Аларны бөтенесе хуштан язачак ди. Бер тавыш бетте. Һәм нәрсә? Алар ди васиятләрендә бирегә, тәүсия васиятләрендә өлгермәсләр ди, бирегә һәм гаиләләренә дә кайтып өлгермәсләр ди. Игә чабып булмый, өлгереп булмаячак игә кайтырга. Каядыр кемгәдер нәрсә әйтергә, каядыр нәрсәдер сөйләшергә, юк булмый. Бөтен нәрсә бетәчәк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әйдәгез берничә хәдисенә тукталыйк. Беренчесе Сахих Муслимда килә. Бу инде мин әзгенә сезгә аңлатып килдем инде теге дәресләрдә дә. Исламда бездә һәр нәрсә, менә бу яшерен нәрсәләр, бит инде моны бит беркемдә, моны мин бит төштә күргәнне сөйләйм сезгә. Шулай бит, мин сезгә моны сөйлим икән, мин каядыр чыганакка тотынырга тиеш. Бу китапны язучы кыямәттә шулай булачак дигәч, кемдәдер сорау турган микән? Каян алып сөйлисең син аны дип. Моны бит инде Голливуд яза алмый сценарийны, шулай бит. Без монда яшерен гыйлемгә нигезләнәбез, фақат монда Коръан һәм Пәйгамбәребезнең хәдисләре. Һәм шушы хәдисләрдән, аятлардан галимнәр ничек аңлады шуларга гына. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, шуннан соң сурга өрелер ди, һәм шушы тавышны ишеткән һәрбер кеше ул бу тавышка игътибар бирер ди. Беркем дә ишетми калмый. Нәрсә, әллә бер нәрсә булдымы? Юк. Бөтенесе ишетәчәк. Бу бөтен җирдә, күктә. Һәм иң беренче булып ди, бу тавышны ишетер ди, дөяләренә су ишертергә дип,
шушы су савытының кырын сылаушы дип килә инде. Ягъни кыры ватылганмы инде, ниткәнме, шуны глина белән, кызыл балчык белән сылаучы иң беренче ишеттерде һәм тавышны ишеткәч ул да хуштан язып егылырды, һәм башка кешеләр дә хуштан язып егылырлар ди. Һәм менә инде килдек икенче хадискә. Пәйгамбәр саллаллаһу бу Бухари риваятында килә. Менә бу хадистә ничек итеп кыямәт тиз киләчәген әйтә. Шуңа күрә бүген әйтәләр бит, менә безне бит инде ничә елга куркыталар инде. 2013-тә бер дөнья бетте бит инде, шулай бит инде. Тагын ничәдәдер ул алай булмаячак. Беркемдә аны менә хәзер бетә, бер атна калды, 5 көн калды, язып була теге. До выборов осталось 5 дней, там 4 дня. Шулай бит инде. Гаеткә 3 көн калды дип көтәбез бит инде Рамазанда. Ансы була, монда белеп булмый. Монда белеп булмый. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безнең белән аерым тема булды, аерым дәрес булды. Кыямәтнең сәгате билгеле, әмма безгә түгел, Аллаһка гына. Хәтта Җәбраил фәрештә Пәйгамбәрбез Мөхәммәдтән сорады. Кашан кыямәт сәгате дигәч, Пәйгамбәр нәрсә диде? Сораучыдан артык белми диде. Ягъни нәрсә диде? Син дә, мин дә белмибез аны диде. Иң хөрмәтле фәрештә һәм иң хөрмәтле кеше генә түгел, иң хөрмәтле мәхлук икесе дә белми. Белмиләр. Калганнар берсе дә белми. Исрафил дә белми. Исрафил көтеп кенә тора, аның турында әйтербез. Берсе дә белми. Кашан дөнья бетәсен. Ләкин ул билгеле. Шуңа күрә ул бик тиз килә. Бик тиз киләчәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте. Кыямәт сәгате җиткәч ди, ике кеше ди, сәүдә итер өчен киемнәрен җәеп салырлар ди. Һәм шушы килешүне төзергә өлгермәсләр ди. Җәйгән киемнәрен дә җыя алмыйча калырлар ди. Ягъни менә шундый тиз булачак. Шундый тиз булачак. Кыямәт сәгате җиткәч ди, кеше диясенең сөтен савырды. Ул сөтне алып китерде, эшергә өлгермәс ди. Өлгермәс. Ул бит инде менә уйлап карагыз, бер генә сәгать алдан белсә дә, кеше бит инде бер сәгатьтән дөнья бетә дисә, дия савып йөрмәс бит инде, бер файдалырак эшләр, шулаймы? Тәүбә итер иде, анда истигъфар кылыр иде, тагын нәрсә эшләрләр. Юк, менә димәк бу нәрсәне күрсәтә, ул аны бер сәгать алдан да белмәячәк. Ярты сәгать алдан да белмәячәк ул. Чөнки белсә барып дия савып йөрмәс. Шулай бит. Диясен сауды, сөтен алып кайтып китте, әмма эшергә өлгермәде. Кыямәт җитмәс ди. Кыямәт җиткәч ди, кеше ди табынындагы ризыгын авызына китерер, кабырга өлгермәс ди. Бу инде бигрәк тиз. Шулаймы? Уйлап кара, ул бит инде 10 секундтан дөнья бетәсен белсә, сурга өрләсен белсә, тынычлап ашап утырмас бит инде. Ризыкта пешермәс. Шулаймы? Ничек инде ул бит үләсеңне белсәң, сен бер сәгатьтән үләләр дисәң, тизрәк барып кафега ашап килим әле дип китми бит инде кеше. Кеше курка, кайгыра, борчылганда бөтен дөнья бетә. Шуңа күрә ризыкны авызына китерер ди, кабырга өлгермәс ди. Өлгермәс ди. Бу Имам Бухари хадислар җыентыгында килә. Шуңа күрә кыямәт сәгате сәгать дип без сезнең белән искә төшерсәгез, кемнәр узган елны йөрде? Яумус-сага, бу сәгать көне. Сәгать ул 60 минут кына дигән сүз түгел. Сәгать ул бер мизгел дигәнне аңлата. Һәм ул бик тиз килә дә нәрсә килеп җитә. Менә шуңа күрә тиз булачак. Әйдәгез берничә сүз сур турында. Сур. Нәрсә ул сур? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямнан сахабалар килеп сорадылар. Нәрсә ул сур дип? Ул нинди була дип? Һәм ул җавап биргән хадисләргә кайтсак, без күрәбез, ул чыннан да менә элек бит инде өргәннәр бит боргыга, сугыш вакытларында теге нигә мондый мөгез кебек. Менә шул ул чыннан да шундый боргыга шаган әйбер булачак. Әмма никадәр була ул? Бөтен дөнья хуштан язарлык булгач, күкләр хуштан язарлык булгач, ансын инде безгә мәгълүм түгел. Шулай бит. Шуңа күрә Абдулла ибн Амр ибн ал-Гас, Аллаһ разый булсын аннан, әтисеннән хадис безгә тапшыра. Бер вакыт ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга бер бәдәви килде ди. Бәдәви була инде шүлдән, шүл гарәбе була инде. Шулай бит. Шәһәрләр бит инде алар мәдәниләр дип аталган. Мәдәният сүзе шуннан алынган. Бар бәдәвият, бар мәдәният. Мәдәният министрлыгы дип әйтәбез бит инде.
Ул гарәп сүзе мәдәният, чөнки тәртип булган шәһәрдә, ни булган, әдәп булган, шуңа күрә мәдәниләр дип әйтелгән алар. Мәдинә сүзе шуннан алынган шәһәр. Бер бәдәви килгәндә сорау биргән, нәрсә ул сур дигән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, сур ул өреләшәк нәрсә дигән. Ягъни аңа чыннан да өрәшәкләр. Өрәшәкләр һәм бу хадис Имам Тирмизи, Абу Дауд, Ибн Хиббан һәм башка хадис алимнарының китапларында килә. Шуңа күрә сур аңа өреләшәк. Һәм Коръәндә ачыктан-ачык аят без аны китердек. Төркемнәр сүрәсе, Az-Zumara сүрәсе 68-нче аят. Аллаһ нәрсә диде? Ва нуфиха фис-сур. Менә ди сурга өреләди. Сурга өрелерди. Һәм фасаиqa һәм хуштан язырды, мән фис-самават, күктә булган, һәм җирдә булган, ва мән фил-арты илля ман ша Аллаһ, илля ман ша Аллаһ. Аллаһтан теләгән, Аллаһ теләгән бәндәләр генә калыр ди, хуштан язмый. Һәм шуннан соң Аллаһ нәрсә ди? Сумма нуфиха фиһи ухра. Соңыннан тагын сурга өрелер ди. Димәк, ничәнче тапкыр килә сурга өрелү? 2 тапкыр. Шулай бит? Беренче эргәч инде хуштан яздылар, аннары соң сумма нуфиха фиһи ухра, аннан соң икенче мәртәбә өрелер ди. Фа идахум қиямун. Һәм менә алар басып ди, янзурун, карап торалар ди. Димәк, кешеләр нишләделәр? Яңадан терелделәр. Икенче тапкыр эргәч яңадан терелделәр. Менә бу аятка нигезләнсәк, без күрәбез, сурга өреләшәк чыннан да. Сурга өрелгәннән тавыш чыгачак. Һәм ничә тапкыр өреләшәк? 2 тапкыр дип килә. Шулай бит? Беренче тапкыр өрелгәннән соң нәрсә була? Бөтен нәрсә хәлак була. Икенче тапкыр өрелгәннән соң яңадан бөтен тереклек терелә. Кешеләр яңадан каберләреннән терелеп чыгачаклар. Кем өрәшәк? Фәрештә. Аның исеме? Исрафил фәрештә. Исрафил фәрештә. Шулай бит? Исрафил иң зур безгә бит инде билгеле, иң хөрмәтле фәрештәләрдән без беләбез Җабраил фәрештә. Шулай бит инде? Микаил фәрештә. Исрафил фәрештә. Әле беләбез тагын үлем фәрештәсе инде. Газраил дип ул килә, ләкин хадисләрдә, Коръәндә Газраил сүзе юк. Шуңа күрә кемдер әйтә инде аны Газраил дип, ул кергән дип әйтелә. Әмма ләкин пәйгамбәребезнең телендә, хадисләрдә без күрмибез, ул Газраил дип әйтте. Ул әйтмәде. Ул Мәләкул Маут дип килә, үлем фәрештәсе дип килә. Шуңа күрә аңа инде ул сүзне, мәсәлән, шәхсән мин кулланмыйм. Ул инде үлем фәрештәсе дип кенә әйтәбез, урысча ангел смерти булайын. Шуңа күрә шул фәрештәләрнең берсе Исрафил фәрештә. Һәм бу мәсьәләдә бер нинди ни юк. Галимнар арасында каршылык юк. Бөтенесе әйтә, монда ди, хадисләргә кайтсак, сүз бара Исрафил турында ди. Берничә хадис шуның турында. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Исрафилның һәр вакыт әзер булып торуы. Ягъни Исрафил каядыр, аның башка вазифасы юк. Ул Аллаһка гыйбадәт кыла, ул Аллаһка тәсбих әйтә, Аллаһны биекли, ләкин аның бөтен вазифасы нәрсә? Сурга өрү. Чөнки без сезнең белән әйттек, фәрештәләр алар Аллаһка көне-төне гыйбадәт кылалар. Әмма ләкин моннан тыш аларның тагын ниндидер вазифалары бар. Шулай бит? Мәсәлән, бар фәрештәләр язып баралар. Бар фәрештәләр безне бәла-казалардан саклыйлар. Бар фәрештәләр җан алып төшәләр, әни карынына. Бар фәрештәләр җанны алып китәләр, төрәләр. Шулай бит инде. Шуңа күрә фәрештәләрнең вазифалары күп. Табигать белән идара итүче фәрештәләр бар. Һәм Исрафил фәрештә, әлбәттә, ул бер гынахсыз, Аллаһка гыйбадәт кылучы, әмма аның бөтен вазифасы нәрсә? Ул сурга өрергә тиеш. Ул сурга өрергә тиеш. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, бу хадисны Абу Хурайра ишеткән Пәйгамбәрбездән, Хаким риваятында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, дөреслекдә сурны тотып торучы дигән, ул һәр даим көтеп тора дигән. Көтеп тора дигән. Бер туктамыйча көтә. Һәм нәрсә ди? Аңа шушы вазифа
тапшырылган мизгелдән алып бүгенге көнгә кадәр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ул сурны тотып, бер туктамый күзен гарештән алмыйча карап тора гарешкә. Бер туктамый, менә күзен алмыйча гарешкә карап тора Ни өчен? Әмер килеп, мин күрми калырмын дип курка Шуңа күрә фәрештә нишли? Бер туктамый гарешкә карап тора Арышка карап тора Башка якка борылсам, әмерне ишетми калырмын дип. Менә шуңа күрә приказ килү белән нишли? Сурга өреләчәк. Һәм аның күзләре монда инде сүз бар, димәк Исрафилнең нәрсәсе бар? Күзләре бар. Шулай бит инде. Аның күзләре ул күк йөзендә янып торган йолдызлар кебек Янып торган йолдызлар кебек Менә шулай итеп Исрафил инде кайчаннан бирле Пәйгамбәрбез бу сүзне әйткәнгә инде 1400 елдан артык үтте. Димәк, ул бер туктамый көтеп тора. Күзен дә алырга курка. Күзен дә алырга курка. Ни өчен? Әмер килер, мин ишетми калырмын, күрми калырмын дип менә. Бу сахих хадистә килә. Сахих хадистә килә. Вакыт якынайган сайын ул нитәме? Тынычланамы? Әлбәттә юк. Аның менә бу урысча әйткәндә напряженность ул артканнан арта бара, чөнки кыямәткә нәрсә? Һаман якыная. Шуңа күрә икенче бер хадистә Абу Саид Аль-Худри радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бер вакыт шулай сахабаларына шундый сүзләр әйтә. Ничек мин шушы дөньяның ләззәтен тоyым Ничек мин бу дөнья белән рәхәтләнә алыйм Бит сурны кулына тоткан инде аның башын авызына китерде Сурны тоткан аның башын авызына китерде Ничек мин дөньяда ләззәт алыйм дөньядан рәхәтләним Инде бит ул авызына китерде Һәм башын аскайды Адәттә нигә башын аская? Буе җитсен өчен. Шулай бит инде. Менә ул әзер. Һәм тыңлап тора әмер килгәнне Килү белән ул сурга өрәчәк Килү белән сурга өрәчәк Менә шуңа күрә фәрештә инде иреннәренә китергән, инде башын аскайган нәрсә көтеп тора. Кашан әмер килә? Күзен алмый дидек алдагы хадистә. Йолдыз кебек янып тора күзләре. Менә әмер килсә, нәрсә? Шундук сурга өрәчәк. Шуңа күрә бер секундка да ул соңга калмаячак. Вакыт җиткәч тә ул өрәчәк. Шуннан соң мөселманнар куркып калдылар. Нәрсә эшләргә? Нәрсә әйтик, я Расулаллах? Нинди дугалар кылыйк диделәр. Без сорыйбыз бит шулай кай вакыт. Сахабалар бик куркып калдылар. Һәм нинди сүзләр әйтик, нәрсәләр әйтик дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, әйтегез шушы сүзләрне Хасбуналлаһ ва ни'мал вакил. Тәвәккәлнә галаллаһи раббина дип әйтегез Хасбуналлаһ ва ни'мал вакил. Тәвәккәлнә галаллаһи раббина дип әйтегез Шушы сүзләрне әйтегез дип әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Ягъни моны инде гел әйтеп йөрергә кирәк. Моның мәгънәсе хасбуналлаһ. Нәрсә дигән сүз? Аллаһ безгә җитә. Безгә Аллаһ җитә. Бүтән кирәк микән? Хасбуналлаһ. Ва ни'мал вакил. Һәм ул саклаучы буларак, яклаучы буларак җитә. Ул нинди биек заттыр, яклаучы, күркәм заттыр, яклаучы һәм саклаучы буларак. Тәвәккәлнә алаллаһи. Бүтән нәрсәне Аллаһыга тапшырдык. Раббина, ул безнең Раббыбыз. Ул безнең хуҗабыз, ул безнең Раббыбыз. Шушы сүзләрне әйтегез диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Шуңа күрә өрүче фәрештә Исрафил инде кашаннан тора иреннәренә китергән, хәлен җыйган, менә әмер булса, күзен дә алмыйча көтеп тора. Алга таба.
Кайсы көнне кыямәт җитәчәк? Кайсы көнне бу әмер киләчәк? Атнаның җомга көнендә. Атнаның җомга, димәк, кыямәт көне җомга көнне булачак. Җомга көнне булачак. Шуңа үлем фәрештәсе килмәсә, әле җомга хәтлек вакытыбыз бар. Үлем фәрештәсе килсә, ул хәзер дә алып китә ала, шулай битме? Кыямәт җитә җомга көнне. Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, офыктан кояш күтәрелә торган көннәрнең дә иң хәерлесе ул җомга дигән. Иң изге, иң хәерле көн җомга көн. Һәм бу көнне Адәм яратылды. Димәк, атабыз Адәм җомга ул инде ни килеп чыга инде. День рождения всего человечества булган. Шулаймы? Бу көнне Адәм яратылды. Бу көнне җәннәткә кертелде. Һәм бу көнне җәннәттән куылды. Җәннәткә җомга көнне кирде, җәннәттән җомга көнне куылды. Һәм кыямәт көнне дә бары тик җомга көнне генә җитәр диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бары тик җомга көнне генә җитәчәк диде. Бу сахих Муслимдә килә. Икенче бер хадистә килә, җомга көнне кыямәт җитәр, һәм терелү дә җомга көнне булыр дип килә. Ул шул көнне дигән сүз түгел. Күпмедер вакыт, ләкин бары терелү җомга көнне булачак ди. Димәк, Адәм бит инде җомга көнне терелде, һәм кешеләр дә җомга көнне тереләчәкләр. Аус ибн Аус исемле сахаби тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аус булгач, үзенең исеме дә Аус булган инде, әтисенең исеме дә Аус булган инде. Аус ибн Аус. Шуңа күрә русларда гына түгел ул, Семен Семеновичлар. Инде бар мөселманнарда. Аус ибн Аус тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, дөреслектә җомга көнне сез яшәгән көннәрнең иң яхшысы дигән, иң яхшысы. Шушы көнне Адәм яратылды, шушы көнне ул үлде. Карагыз, тагын бер информация килде. Шулаймы? Димәк, Адәм җомга көнне терелде, Аллаһ Тәгалә җомга көнне җан бирде, һәм җомга көнне үлем фәрештәсе, димәк, аның җанын алып китте инде. Аның арасында 1000 ел яшәде инде. Шулаймы? Җомга көнне үлде. Менә тагын бер информация килде. Шушы көнне ди Адәм үлде ди, шушы көнне сур тавышы ишетелер ди, ягъни сурга өрелер ди, һәм шушы көнне бөтен кешеләр хуштан языр ди. Шушы көнне бөтен кешеләр хуштан языр ди. Ешрак миңа салават әйтегез, ешрак миңа салават әйтегез, чөнки сезнең салаватларыгыз миңа ирешәчәк ди. Сезнең салаватларыгыз миңа ирешәчәк ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям җомга көнне күбрәк салават әйтү шундан кергән инде. Һәм Пәйгамбәрбез әйтте, кем миңа бер салават әйтсә, Аллаһ аңа ничә әйтер диде? 10 салават әйтер диде. Бу ничек була инде? Салават без Пәйгамбәрбезгә дуа кылабыз, аңа гаиләсенә Аллаһумма салли аля Мухаммад дип, ва аля Мухаммад, иң яхшы салават намаз салаваты. Аннан да изге салават юк. Кайбер китапларда әкиятләр күп язалар инде. Кайбер салаватны ömrüңдә бер укысаң, намаз укымасаң да була. Сахабалар белмәгәннәрдер инде ул салаватны. Кайбер салаватны укысаң, ömrüң буе ризык та килә, эшлисе дә юк, рәхәт инде. Гөнаһлар да язылмый. Юк, иң саваплы, иң изге салават кайсы салават? Намаздагы салават. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля Мухаммад кама саллайта һәм ахырына кадәр. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, миңа күбрәк салават әйтегез ди. Чөнки сезнең салаватларыгыз миңа ирешер ди. Без салават әйтәбез, дуа кылабыз. Кем Пәйгамбәребезгә бер тапкыр дуа кылса, Аллаһ аңа 10 салават кыла. Нәрсә дигән сүз? Аның исемен үзенең фәрештәләре каршында искә ала, хөрмәт белән, ихтирам белән. Менә минем шундый бәндәм дип салават әйтә инде. Икенче бер хадис, моны Анас ибн Малик тапшыра, Пәйгамбәребезнең сахабасы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, миңа Аллаһ Тәгалә көннәрне күрсәтте ди.
Һәм шул көннәрдә арасында җомга бар иде ди. Ул җомга ди арада яткан көзге кисәге кебек балкып тора иде ди. Менә кайдыр көзге төшеп калса, нитеп торамы? Кояш яктылыгын бәреп. Менә шуның кебек ул җомга көнди башка көннәр арасында көзге кисәге кебек янып тора иде ди. Һәм шуның уртасында бер кара нокта бар иде. Һәм шуннан соң мин нинди кара нокта соң бу дип сорагач, миңа инде күрәсең фәрештәләр җавап биргән, бу кыямәт көне дип әйтте ди. Димәк, көннәр арасында көзге кисәге җомга, җомганың урта бер җирендә кара тап нәрсә? Кыямәт көне. Кыямәт көне обязательно, урысча әйтәм инде, фақат җомга көнендә генә җитәчәк. Һәм менә шушы мәгълүмат бөтенесенә ирешкәч, тагын бер хадис, бөтенесе җомга җитсә, куркып торалар. Бүген дөнья бетер микән, юк микән дип. Без кешеләрне куркмыйбыз инде. Шулай бит? Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Афыктан кояш күтәрелә торган иң хәерле көн ул җомга көн ди. Бу көнне Адам яратылды. Бу көнне ул җәннәттән чыгарылды." Монда хадисны укыйм сезгә. Җомга көнне Адам кичерилде, гафу ителде. Ягъни Аллаһ Тәгалә җәннәттән кугач нишләде? Адам нишләде? Тәүбә итте. Аллаһтан сорады, чөнки ул хата кылды. Һәм нәрсә? Бу көнне ул гафу итилде ди. Һәм шушы көнне кыямәт җитер ди. Һәм һәр җомга ди, карагыз. Һәр җомга Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, иртәдән алып ди, кояш менеп биткәнче дискә, күтәрелеп биткәнче, бөтен җан ияләре дә куркып, дөнья биткәнне көтәләр ди. Бөтен җан ияләре дә куркып, калтыранып, дөнья биткәнне көтәләр, ике заттан башка ди. Кемнәр алар курыкмыйлар? Кешеләр һәм җиннәр. Кешеләр һәм җиннәр генә. Менә бөтен кошлар, хайваннар, бүҗәкләр, бөтенесе иртә җиткәч, кояш күтәрелеп биткәнче, абит җиткәнче инде безнең әйткәндә, көтеп торалар, дөнья бетер микән, куркып торалар ди, кешеләрдән һәм җиннәрдән башкалар ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең инде бу шундый бер бөек көне кыямәт сәгате. Менә ничә еллар, һәр атна, ничә гасырлар, ничә мең еллар Пәйгамбәрбез әйтте бит инде, куркып торалар диде. Шушы хайваннар, бөтен җан ияләре, кешеләр белән җиннәрдән башка. Ярар, безнең инде бүгенгә дәрес бетте. Что-то бик тиз үтте, миңа гына шулай тоелды микән? Әллә мин кызып килгәнмен шунда калсын. Безнең иншалла икенче дәрескә без менә шушы ике сурга өрелүдән башларбыз. Ярыймы? Искә төшерерсез. Ягъни бер тапкыр өрелгәч, аннан нәрсәләр була? Һәм аннан соң икенче тапкыр өрелү була. Шуннан башларбыз да, безнең инде монда алда әле бар тагын аят калды бит, илля мәншә Аллаһ дигән. Ягъни бөтенесе хуштан языр. Фақат Аллаһ теләгән бәндәләрдән башка дигән сүз бар. Кемнәрдер, димәк, нәрсә? Хушта, ягъни сур тавышы аларга тәэсир итмәячәк. Менә кемнәр алар? На этом интересном месте. Рекламная пауза. Субханакаллахумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.